Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Biz hadisda islarin davam etamiz. Hamına sabırlık bölegen biz ala başlagan eginde. Bugün tagın bir neçe hadis alırбызda. Bu bölekni şunun bilen tamamlarбыз. Келесі derslerden indi biz сыйдык тугралык bölегine kirerбез. Менә бүген сөйләшербез шул сабырлыкка керә торган бер мөһим нәфесне тәрбиялей торган бер холык, ул да булса ачуны тыярга, ачудан үзеңне саклап калырга тырышу. Ягъни ачуланмау. Менә бу ачу, тиз ярсу, кызып китү, нәфрәтләнү, бирдымсызлану ул кешенең әдәбен, әхлагын боза торган, пычрата торган гамәлләр. Асылда ачуланырга ярамый, ачулану харам, ул гынах дигән хөкем юк. Чөнки кешенең табигаты шундый, Аллаһы Тәгалә шундый итеп аны барлыкка китергән. Аңа берәр нәрсә ошамаса, аңа берәр начар сүз әйтсәләр, аның хакын үтәмәсәләр, ул ачулана. Бу табигый хәл. Әмма динебез чакыра бәрабер дөнья өчен, ниндидер дөнья мәшәкате, дөнья мәнфәгате өчен хәерлерәк ачуыңны тыеп калырга. Ачу чыгарга ярый, рөхсәт ителә. Кайсы вакытта намусыңны саклаганда, динеңне яклаганда, һәм менә үз хакыңны яклап сүз әйткәндә, хакыйкатьне дигәндә, хаклыкны ачуланырга ярый. Әмма дөньяви гына мондый матди нәрсәләр өчен хәерлерәк шушы ачу чагдан үзеңне тыеп калырга. Әмма әйткәнемчә, галимнәр әйтә, ачу чыгу инде ул, хәтта шушы дөньяви нәрсәләр өчен дә ул харам, гынахлы эш түгел, әмма саклансаң саваплы буласың ди. Чөнки менә без берничә хадис алып китербез. Беренчесе, Пәйгамбер саллаллаху алейһи әйтте, Абу Хурайра килә торган хадистә, Бухари Муслимда килә, сахих хадисләрдән, "Лейса шадиду бисур'ати, иннама шадиду аллази ямлику нафсаху индал гадабти." Бик күпләрне җиңәргә куәтле булган кеше ди, ул хакыйкатьтә көчле дип аталмый ди. Әмма киресенчә үзен ачуы чыкканда үзен кулга алырга сәләтле булган кеше ди, хакыйкый көчле кеше була ди. Ягъни менә бу хадистә әйтә, хакыйкый көчлелек нәрсә ул дигәндә, менә үз-үзеңне тута белү. Чынлап та, менә тормышыбызга карасак, үз үстеңдә эшләү, үз-үзең белән көрәшү, теге сила воли дип әйтәләр, ихтияр көчен тәрбияләү, ул күпкә авыррак, ниндидер берәр кеше белән берәр эш эшләүме, берәр шулай физик яктан кеше белән ярышкандамы, кеше белән булышырга җиңелрәк, шулай бит? Әмма үз-үзең белән эшләү, менә үзеңне тотап калу, ул күпкә авыррак. Һәм менә монда да әйтә, хакыйкый көчлелек ул ди, көрәштә, анда берәр спорт ярышында кемнедер җиңү түгел әле ди, һәм хакыйкый самый настоящий сила ди, иң хакыйкый көчлелек ди. Менә сиңа берәр сүз әйтепме, яки берәр хакыңны тулысынча биреп бетермичеме, һәм башка төрле сәбәпләр ачуыңны чыгардылар икән инде. Менә бу вакытта ачуыңны тыеп калып, тиешенчә генә теге матур гына әңгәмә алып бара аласың икән, үз хакыңны менә дәлилләр китереп, ачуланмыйчы, тавыш күтәрмичә, кулларны, аякларны эшкә җикмичә, үз хакыңны матур сүзләр белән генә яклап чыга аласың икән, менә син хакыйкый көчле кеше буласың. Һәм икенче риваяттә дә әйтте бит, Бухари җыентыгында килә торган сахих хадистә, теге бер кеше килә дә Пәйгамбер саллаллаху алейһи ва саллям насихат, киңәш бирә әле ди. Һәм Пәйгамбер саллаллаху алейһи ва саллям әйтә, "Ла тагъдаб" ди. Тагын бир ди, киңәш ди. Ул тагын әйтә, "Ла тагъдаб" ди, ачуланма ди. Тагын сорый, тагын әйтә, ачуланма ди.
Ягъни менә бу хадистә күрсәтә, менә бу ашуга илтә торган сәбәпләрдән ерак булырга. Чөнки хакыйкатьтә менә бу ачулану, ярсу ул хәерлеккә илтми. Тагын да үзеңә зыян салырга мөмкинсең. Ул кеше белән сугышып китеп, мәсәлән, төрмәгә эләгергә мөмкинсең дә, кулга пычак эләгеп анда, тагын яра ясап, шулай анда эшеңне судка җибәрергә мөмкиндер. Менә тормышта да күп бит теге ачуланып анда баласын кыйнап ата, я кулын сындыра, я ачуланып хатынын талак кылып аерып җибәрә, аннары үкенә башлый, үз акылына килгәч, ничек кайталарга икән дип, инде 3 талак бирелгән. Шулай бит. Менә шуңа да галимнәр әйтә, менә шушы хадискә таянып, ачуга илтә торган сәбәпләрдән сакланырга кирәк ди. Шуңа күрә менә ачу килә башлый икән, ачу бит инде ул шайтаннан, иң беренче галимнәр әйтәләр, "Аъуз биллаһи минәш шайтанир раҗим" дип әйтергә кирәк ди. Менә Пәйгамбәр саллаллаһу бер хадисендә дә әйтте бит. Мин сиңа ди шундый сүзләр өйрәтермен ди. Әгәр дә шул сүзләрне ачуың чыкканда әйтсәң ди, Аллаһ Тәгалә сине ди ачудан саклар ди. Бу хадис безнең Бухари һәм Муслим җыентыгында килә. Бер вакыт Пәйгамбәр саллаллаһу янында утырганда ди, ике кеше үзара бәхәсләшә башлый ди. Һәм аларның берсе ди йөзе кызарып чыга ди, муенда кан тамырлары ди, хәтта ди кабара ди. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу нәрсә ди? Дөреслектә мин шундый сүзләр белән ди, әгәр дә ул сүзләрне инде әйтсәң ди, син чынлап та тынычланыр идең ди. Ул нәрсә ди? Аъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим дип әйтсә ди, аның ачуы басылыр иде ди. Һәм менә шуңа күрә менә бу хадисне безгә шулай ук гамәлдә кулланырга кирәк. Әгәр дә берәр кемгә ачу чыга башлый икән, безгә менә шушы сүзне әйтергә кирәк. Аъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим дип. Чөнки ачу ул шайтаннан. Чөнки ачу кеше арасында низакка китерә, дошманлыкка, сугышуга, араларны бозуга, һәм башка менә бу тормышыбызны бәхетсез итә торган сәбәпләргә китерә. Шуңа да ачуга китерә торган сәбәпләрдән динебез куша сакланырга. Менә беренчесе аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим дип әйтү. Аннан соң инде тәһарәт алу, басып торасың икән утырырга, утырып торасың икән ятырга. Берсе дә ярдәм итми икән, гомумән чыгып китергә. Әйткәнемчә, әгәр дә шушы сәбәпләрне кулланмыйсың икән, аянычлы, үкенерлек нәтиҗәгә китергә мөмкин. Сугышка, талашка, кулаякларны сындыруга һәм башка. Монда инде тормыштан бик күп инде мисаллар китереп була. Һәм әле тагын бер хадис бар, менә ул безнең Абу Дауд җыентыгында килә. Пәйгамбәр саллаллаһу әйтә: "Мен казама гайзан ва хува кадирун аля ан юнфидаху да'a Аллаһ субханаһу ва тааля аля руусил халаиq йоум аль-кияма хатта юхаййируху мин хури айн ма шади." Пәйгамбәр саллаллаһу кыямәт көндә ди, Аллаһ Тааля ди үз мәхлуклары каршында үз ачуын чыгарга мөмкинчелек була торып та, ачуын тотып торучыга ди, үзе теләгән хур кызын сайлап алырга мөмкинчелек бирәчәк ди кыямәт көнендә. Менә шундый зур фазилат, зур бүләк әзерләгән кем ачуын чыгара мөмкинчелеге булган, әмма ачуын чыгармады, тыеп калды икән, менә кыямәт көндә кайсы хур кызын тели, шуны сайларга инде мөмкинчелек бирәчәк. Һәм менә шуңа күрә дә безнең динебез күркәм дин һәм ул өйрәтә бары тик үзебездә булдырырга күркәм әхлакый сыйфатларны гына, менә шушы ачу чыгарудан да сакланырга һәм аңа илтүче сәбәпләрдән тыелырга өнди. Һәм менә монда да әле
хәдисләрдән күргәнебезчә, сахабаларның хәерлелеккә омтылуын күрсәтә. Менә алар бит килә сорый, киңәш бирде, насихат бирде. Икенче тагын бер хәдис бар, Табарани җыентыгында килә. Абдулла ибн Амр ибн ал-Ас Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллямнан сорый: "Мәзә юб'атни минал гадаб Аллаһ азза ва җалла?" Мине Аллаһның ачуыннан нәрсә саклый ала ди. Ул әйтә: "Ла тагъдаб", ачуланмады, ягъни ачуыңны чыгармады, кешеләргә каратады, ярсымады, нәфрәтләнмәде. Һәм шулай ук икенче бер Абу Дарда исемле сахаба Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллямнан сорый: "Нәрсә ди? Миңа җәннәткә илтә торган берәр гамәлне күрсәт әле", ди. Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллям нәрсә ди? "Ла тагъдаб ва лакал җанна", ди. Ачуланмады, ярсымады, нәфрәтләнмәде, сиңа җәннәт булыр, ди. Ягъни менә бу хәдисләр бөтенесе күрсәтә әле сахабаларның хәерлелеккә омтылулары, хәерлекне белүләрен, теләүне. Карагыз, белергә тели, нәрсә җәннәткә кертә, нәрсә Аллаһның ачуыннан саклый, киңәш бирә әле, ди. Һәм без дә үзебезгә хәерле булган файдалы киңәшләр, гыйлемнәр алырга, омтылырга, тырышырга кирәк. Әгәр дә безнең бу дөньяда да, ахирәттә дә бәхетле тормышта яшисебез килсә. Һәм менә шушы хәдисләр белән безгә дә инде дәлилләнеп, үзебезнең тормышка ашырга ясыны. Чынлап та кешеләр белән бәхәскә кергәндә ачуланудан сакланырга кирәк, конфликтка керүләрдән. Чөнки менә чынлап та була шундый моментлар, кая син әйтеп сала аласың бөтенесен. Әмма беләсең, бу кеше әйтеп салсаң, киләчәктә әле тагын сиңа таяк тыгырга мөмкин, тагын сиңа проблема тудырырга мөмкин. Һәм теш кызып, хакыйкать синең якта булса да, теш кызып түзәсең, әйбәт кенә сөйләшәсең, һәм ахыр чиктә барыбер, альхамдулилла, син үз максатыңа ирешәсең, юлың, эшең җайланып китә. Шуңа да менә без шушы хәдисләр белән Аллаһ ризалыгы өчен дип, Раббым миннән канәгать булсын дип, савап бирсен дип тыелабыз икән, Аллаһ өчен Аллаһ Тәгалә безгә юлын ачачак, ачуланмаган өчен безгә савабын да бирәчәк. Һәм инде тормышта кешеләр белән муамәләдә бозылмаячак. Дошманнарыбыз да әзрәк булачак. Күрә менә конфликтка керү, кешеләр белән талышудан, ачуланышудан, чөнки ачуланган вакытта бит инде кеше сүгенеп тә җибәрергә мөмкин, рәнҗетергә дә мөмкин, кешегә теләсә нәрсә әйтеп. Менә шулай кеше белән тату дус яшәр өчен безгә менә шушы ачулану сәбәпләреннән ерак булырга, үзебезне тотырга өйрәнергә кирәк. Һәм Аллаһ Тәгалә безгә дә ныклы иман, тауфик, хидаят бирсен, тақвалык бирсен. Шушы хәдисләр белән инде гамәл кылып, бу дөньяда да бәхеттә, сәгадәттә яшәп, һәм инде кыямәт көнендә дә фирдәүс җәннәтләренә керергә насыйп әйләсен. Субханакалла бихамдик, ва ашһаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк.